Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Biz bugün Татарстан кинематографиясы турында бик күп сүзләр ишетергә туры килә, бигрәк тә проблемалы өлкә булуы турында, сценаристлар җитешмәү, артистларның тиешенчә әзер булмавы, финанс ягында кытлыклар артып китүендә. Менә сез үзегез бу өлкәне проблемалы дип саныйсызмы? Әлбәттә, бу өлкәдә бик зур проблема хөкем сөрә. Иң беренче чиратта безнең дәүләт тарафыннан тиешле ярдәм күрсәтелмәй. Ә инде сценаристлар мәсьәләсенә килгәндә, алар юк түгел. Алар хәзерге вакытта кулайрак күрә Мәскәү өлкәсендә эшләүне, яисә Якутия кебек республикаларга китеп эшлиләр, чөнки анда зур шундый милли кинематография үсеш кичерә. Проблема шул, мәсәлән, проблема турында әйткәндә, мәсәлән, безнең Казан мөселман фестивале. Казан мөселман фестивале бит инде оештырылган, фестиваль буларак оештырылган ни өчен? Дөнья тәҗрибәсеннән чыгып караганда, фестивальдә катнашучылар, җиңүчеләр, алар автомат рәвештә ләгәләр прокатный системага. Ягъни, мәсәлән, сез ниндидер фильм төшергәнсез икән, шул ук фестивальдә катнашкансыз икән, лауреат буларак танылгансыз икән, сезне инде бер нинди өстәмә бюрократик киртәләр сез кертеп җибәрәләр прокатка. Хәзерге вакытта безнең төбәктә төшерелгән, безнең кешеләребез тарафыннан иҗат ителгән фильмнар фестивальдә катнашкан очракта да алар бары тик конкурстан тышкана катнашалар. Ни өчен? Ярый, монсы бер сорау. Икенче сорау. Фестиваль буларак алар чит төбәкләрдән, чит илләрдән, шул ук Иран фильмнарын ни өчен алар прокатка чыгармыйлар безнең шул Татарстан төбәгендә? Бу димәк, фестиваль буларак үзен окламый һәм кирәк тә түгел дигәнне аңлата. Димәк, бу фестиваль безнең җирле киноны үстерүгә нинди дә булса абсолютно аның кагылышы юк безнең җирле киноны үсешенә, чөнки алар тарафыннан бер нинди ярдәм дә күрсәтелмәй. Сез, мәсәлән, игътибар итсәгез, безнең соңгы елларда 1-2 ел эчендә шактый гына фильмнар төшерелде. Шул, мәсәлән, Рудик, шул ук Акчачаклар, безнең Мәхмүд фильмының Җаза фильмы һәм башкалар. Һәм әгәр дә сез игътибар итсәгез, бу берничә елга беренче тапкыр дәүләт тарафыннан бирелгән акчага төшерелгән фильмнар бездән кала. Без, мәсәлән, шәхси киностудия, Мәхмүд фильм, без үзебезнең хәләл 2,5 миллионнан артык акчабызга төшердек шушы полный метр дип атала инде ул, тулы метрлы фильмны, нәфис фильмны. Үз кешеләребез белән без аңа алдык прокатный удостоверение. Үз кешеләребез белән без аны чыгардык прокатка. Ләкин ни кызганыч, безнең халыкка милли кинофильмнар күрәсең кызык түгел. Чөнки алар 1,5-5,000 акча түләп, ниндидер тузга язмаган концертларга барырга әзер. Ә үзләренең татарлары тарафыннан, татар җирлегендә шушы проблеманы күтәреп чыккан фильмнан 250 тәңкәгә алар карарга нигәдер әзер түгел, теләмиләр. Менә бу мине шаккаттыра. Бу безнең нәрсә дигән сүз? Моданлашып бару дигәнне аңлатамы? Яисә ниндидер дәүләттә кемдер утыра, димәк. Һәм без буларда кино үсеше булмаска тиеш дигән ниндидер махсус программада бардыр дигән миндә шик уяна башлады. Чөнки бит кая гына барма, бөтен җирдә киртәләр. Булсын ярар. Дәүләт тарафыннан без акча алмадык, без үз акчабызга төшердек. Җәмәгать. Инде ахыр чиктә инде бу егетләр үзләре төшергәннәр дип шулай ук безнең масса күләм мәгълүмат чараларында информация бирергә мөмкин бит. Ә без аларга ялынырга мәҗбүр. Без алардан үтенеп сорыйбыз, җәмәгать, безнең турында мәкалә бастырыгыз инде. Җаза фильмы чыкты. Хәтта Шотландия һәм Ирландия киностудиялары безнең белән элемтәгә керделәр. Аларга безнең операторның эше ошады. Бер-ике актерыбызның, мәсәлән, шушы геройлар буларак рольләрен башкарулары ошады. Сез уйлап карагыз, Шотландия һәм Ирландия киностудияларында кызыксыну уяттык без. Мин белүемчә, бу Җаза фильмын сез рус теленә тәрҗемә иттегез һәм ул Россия төбәкләренә прокатка чыгарга әзер булып тора. Хәзерге вакытта
Біз Жоза кинофильмін тәржіме иттік кенә түгел, біз оңа дубляж жасадық, тулы қоныңы дубляж. Бұл енді нәрседен ғибарат, сіз онда біргене тотар жүмлесінде ишетмейсіз. Бұл урыс фильмі боларақ яңғыры. Һәм енді аның әлбәттә урыс тілді иткәшінде исімі де урыслашты. Тәржіме иттік, біз оны Кара итіп. Кара боларақ. Фильм менің қарашқа оңышлы болды. Бұл біздің бірнеше тәжірибеміз еді. Біз қазіргі уақытта нендей генә киртәләр булуга карамастан эшебезне дәвам итәчәкбез. Үз акчабызгамы, ничектер фикердәшләр белән ничектер теге җыелышып булса да барыбыз без эшне дәвам итәчәкбез. Ни өчен? Чөнки ныгайын дәүләт тарафыннан киношникларга күрәсең ярдәм булмаячак. Ярдәм бар. Кем галстукларга һәм пиджакларга якынрак. Дусларга, біз быел жайкені төшерге планлаштырабыз 2 тизер. 2 тизер ол енді әлі дөньяға әлі килмәгән, әлі төшерелмәгән фильмға ролик ясау деген оңында. Аның беренчесе нәрсәдән гыйбарәт булачак? Аның эчтәлеге багышлана терроризм мәсьәләсенә. Бездә ул мәсьәлә хәзер бездә генә түгел, бөтен дөньяда ул бик актуаль. Һәм безнең төбәктә соңгы арада менә шундый терроризм дигән сүзләр еш яңгырый башлады. Безнең инде шул дин әһелләре дәген алар бит нәрсә диләр? Яшьләргә ниндидер теге оңлату җитмей, яшьләр белән эшләү җитмей. Шуңа күрә без Мәхмүд фильм киностудиясе буларак уйладык тагын иң отышлы вариант яшьләргә шушы мәсьәләне эченнән аңлатыр өчен фильм төшерергә кирәк. Шушы проблеманы. Икенче фильм ул инде безнең Калканлы Идел дип атала. Biz аны күптәннән инде хыялланабыз. Чөнки инде ачыктан-ачык билгеле, татарның тарихи ниндидер кинолары юк. Планда бар Иса Булгар җилләре дигән кинофильм, миллионнар бирелде, акчасы да, киносы да юк. Аны вәгъдә итәләр 2020 елда күрсәтергә. Җәмәгать. Хәзерге заманда алай эшләп булмый. Шуңа күрә biz Калканлы Идел фильмын төшерәчәкбез. Ул минем әтием, язучы Захит Мәхмүдинең әсәренә нигезләнеп төшереләчәк. Инде кыскача гына әйтеп китәсем килә. Тизерның башында безнең ата-бабаларыбыз Казан яна һәм шушы Казан яңганын күзәтеп торалар, атларда утырган килеш. Шуннан соң без күчәбез шунда булган вакыйгаларга. Һәм без күрәбез Мәскәү тарафыннан Явыз Иванның сугышчылары безнең татар каһарманнары белән булган бәрелешен күзәтәбез. Һәм безнең сугышчыларыбыз, атлы сугышчыларыбыз, калканнарын тотып, суга теге ярга чыгар өчен тырышканда, чыгарга тырышканда халак булалар. Һәм аларның калканнары су астыннан yüзеп калкып чыга. Үзләренең ата-бабаларының ирләре үлгәнен күргән хатын-кызлар балаларын тотып, шушы суга керәләр, үзләрен үтерәләр. Һәм шушы балаларның уенчыклары шулай ук су өстендә калкып чыга. Һәм шушы вакыйганы күзәтеп торган урыс воеводасы башка яр буенда утырган. Татар воеводасына кычкыра: "Остановись, татарин! Не делай этого", ди. Татар хатыннары һәм сугышчылар суга керүләрен дәвам итәләр. Алар без үләргә риза, ләкин буйсынырга риза түгел дигәнне аңлаталар. Без инде менә шушы фильмны тизерын төшергәннән соң ышанабыз, татарыбызда гына түгел, башка милләт вәкилләрендә дә кызыксыну уятыр дип, һәм дәүләт тарафыннан акча бирелмәгән чиратта дагы ничектер төшерергә тырышачакбыз инде. Хәзерге вакытта бик күп төрле программалар бар. Алар ярдәмендә шул Америкада яшәүче татарлардан дагы сорарга мөмкин.
Біздің төбекте яшәгән татарлардан да кім қызықсына, кімнің тілегі бар әлеге фильмді көруге, ол келешекте өз өлешін кіртірге мөмкин. Біз әлбәттә түрлі шортлар тудырачакбыз. Әгәр дә син генераль продюсер буларга, спонсор буларга теләсәң, аның бәясе фәлән булачак. Титрда үз исемен күрергә теләсәң, аның бәясе фәлән булачак. Менә шулай. Бу инде без дөнья практикасына чыгып эшләмәкче булабыз. Фәнис тарихи фильмнар төшерү бит инде ул эшсез әйбер түгел. Сез шулай да менә дәүләт ярдәм итми дип әйтәсез. Сезнең дәүләттән ярдәм сорап караганыгыз булдымы? Дөресен әйткәндә, дәүләт ярдәм итми дигән сүз ул дәүләтне гаепләү түгел. Без ниндер рәсми хатлар язмадык. Без күбрәк ышандык, шул премьералар вакытында киләләр депутатларыбыз. Фәнис бик шәп, мощный фильм булган. Моны ничектер инде хәзер җәмәгатьчелеккә күрсәтергә, җиткезергә кирәк дигән сүзләренә ышанып калдык. Башка фильмнарга без сезгә ярдәм итәчәкбез дигән сүзләренә дә ышанып калдык. Монда хәзерге вакытта ышаныч фақат президентка гына. Менә шушы тизерларны ясагач, инде без әгәр дә президентыбызга да кирәк булмыйбыз икән инде. Мин белмим, бу кинофильмнарны кем төшерер микән һәм кемгә кирәк булыр микән? Шу. Аннары татар киносы елы үтеп китте. Ул кино елы буларак сезгә нинди фикерләр калдырды? Гомумән, аның кайда авазын безгә сөйләп җибәрегез. Кино юлы кайдадыр Рәсәй күләмендә үтте. Бездә аның турында шул масса күләм мәгълүмат чаралары гына инде информация биреп бардылар. Аның дөресен әйткәндә ниндер файдасы булды. Безнең бит хәзер район җирлекләрендә кинотеатрларны торгызалар. Мәсәлән, 5-шәр, 6-шәр, 10-шәр миллион акча бирәләр муниципалитетларга инде. Ләкин берсе дә сорау күтәреп чыгармый. Җәмәгать, яра без менә бу кинотеатрларны булдырабыз. Ул кинотеатр безнең акчага яңартылган кинотеатрларда кемнең киносы күрсәтелә соң? Һәм нинди кинолар күрсәтелә соң? Әгәр дә без мәсәлән татар кинематографиясын алсак, җәмәгать, бу бит инде көлке, без бер атна эчендә бүтән булган татар фильмнарын күрсәтеп бетерәбез дигән. Бетте китте. Минемчә, монда мәдәният министрлыгына яңа программа булдырырга кирәк. Безнең үзешчән коллективлар, театр коллективлары муеннан. Мин аларга каршы түгел. Мин үзем дигән мәдәният һәм сәнгать академиясының театр факультетын бетергән белемем буенча режиссер һәм педагог. Ләкин инде без кино мәсьәләсен күтәреп чыгарганбыз икән. Ни өчен безнең мәдәният министрлыгы тарафыннан махсус ниндер программа булдырылмый? Шул яңартылган биналар içinde 1-2 бүлмәне биреп яшьләргә. Яшьләр эшләгез, төшерегез, кайда телисез, басуга чыгасызмы сез, әби бабаларыгызны төшерәсезме? Мин әйтмим профессиональ кинематограф турында. Мин әйтәм үзешчәннәр турында. Бу безгә киләчәктә алар арасыннан мощный, яхшы потенциал булган режиссер, сценаристлар, актерларны аларга мөмкинлек бирәчәк. Без үзенә күрә шундый без борчак чәчәбез. Беләсезме? Һәм инде моның белән генә чикләнмәскә кирәк. Киләчәктә, мәсәлән, шул фәлән районда оештырып җибәргәннәр икән, шушы программа нигезендә үзешчән кинематография темасын. Фәлән районда да үстереп җибәргәннәр. Безнең 40-тан артык район, ялгышмасам. Аның 15-ндә генә булса да, менә шундый түгәрәкләр булдырсалар, инде аннары республика күләм фестиваль игълан итәргә мөмкин. Шул ук районнар арасында бәйге оештырырга була. Кем? Сабамы, Күпмарамы, Орчамы, Чирмешәнме, Актанышмы, кемнең киносы яхшырак? Менә шуннан соң без кинобызны яңартабыз, киноның киләчәге бар дип сөйләшә алабыз. Хәзерге вакытта киноның киләчәге юк дәрәҗәсендә. Кемнәрнеңдер бюджеттан фәлән миллион алып, классик әсәрләр генә төшереп, һәм классик әсәрне бит әле шул бюджет, ул бит сезнең, минем акчаларым, бюджет акчасы. Аңлыйсызмы? Аны бит әле акларга кирәк. Алар аны акламыйлар дагы. Рәхәт, бюджеттан акча бирелде, егетләр без
Әйдәгез кино төшерәбез. Кино төшерделәр, дәүләт кешеләренә отчет тапшырдылар. Тегеләр үзләренең мөхерләрен куйдылар да, шуның белән вәссәлам. Ни өчен безнең соңгы 1-2 ел эчендә төшерелгән татар фильмнары, алар киң күләм масштабта нидә түгел, прокатта түгел. Сез үзегез дә игътибар иткәнсездер. Авылыгызга кайтканда, район кинотеатры аша узганда бер нинди игълан да юк, бер нинди киносеанслар да юк. Бу бөтенесе дә показуха. Монда хәзерге вакытта дәүләт программасы кирәк. Ә дәүләт программасын булдырыр өчен флегматик кешеләрне алырга кирәк. Кызыксыну, алар үзләре кызыксынырга тиеш, алар ширле булырга тиеш кино белән. Аңлыйсызмы? Безгә мастерыбыз әйтә иде, менә минем хөрмәтле мастерым Марсель Мубараков, Марсель Салихович. Әйтә иде, җәмәгать, менә сез нигә килдегез монда укырга? Менә иҗат кешесе Татарстанда я аны көтү белән алар йөриләр, концерт куеп, яисә ул шәгенә. Без үзебезчә аргумент буларак әйтәйдек, Марсель абый, ул сезнең заманы кешеләре, ә без 21-нче гасыр балалары. Ул бик тә шундый теге сикемле кеше инде, елмаеп куя иде безнең шундый аргументларга. Ләкин без хаклы булдык. Хәзерге яшьләр үткән буын кешеләренә караганда, менә безнең шул, мәсәлән, депутатларыбыз. Алар менә нәрсә эшләделәр милли киноны булдыру өчен. Алар фәлән проектка акча бирәләр. Ә 5-6 кеше килә мощный проектлары белән. Россия күләмендә генә түгел, дөнья күләмендә акча эшләрлек мөмкинлек тудыра торган фильмнар әйдәгез төшерәбез дип киләләр, алар сценарийларын күтәреп. Татар депутатлары ярдәм итми. Безнең Туфан абыйбыз хәзер юк. Безнең якларга. Берсе дә йокламый. Күкрәк кагып йөриләр алар, китапларына акча сорыйлар. Икътисад министрына шул ни өчен алар күпме акча бюджеттан бирелә китап чыгарырга дип кенә сорау бирәләр. Ни өчен алар, мәсәлән, әйтмиләр, кинематографиягә кайчан һәм күпме биреләчәк. Шул театрга булсын. Безнең театр булай да бик яхшы яши, ләкин театр мәсьәләсе дә бит күтәрелмәй. Театр кешеләре, шул баш режиссерлар, алар бит мәҗбүр барырга, үтенергә, сорарга, бирегез зинахар өчен. Безнең гастроль тегендә, безнең гастроль монда. Шулай бит. Шуңа күрә иң беренче чиратта монда безнең дәүләт идарәсендә утырган татар депутатларыбызга сорау. Сез егетләр инде кайчан үзегезнең татар икәнегезне искә төшерәчәксез? Һәм бит алган бюджеттан китап чыгарырга алган акчаны кабергә алып китеп булмый. Сез аңлыйсызмы? Һәм бер генә язучының гына китап киштәсендә бер генә язучының гына китаплары булгач тагын, яна 1-2 китабын укыдым да, ул бит ансы да туйдыра. Башка язучының да укып аласы килә. Менә мине бик нык сөендерә, хәзерге вакытта безнең китап нәшрияты бик яхшы эшли башлады. Менә мин бик рәхмәтле Илдар Сагдакчым генәсе. Мин 2 бала атасы буларак китапханага керә идем моңарчы. Татар китаплары шул 90-нчы елларда чыкканнары, яңалары юк иде. Булса дагы аның я ул тәрҗемә генә иде, я ниндер надан редактор аша узган. Аның татар теле дә татар теле түгел анда. Илдар Сагдакчым килүгә мин нәрсәгә игътибар иттем? Хәзер безнең менә сез шул мәдәният китап нәшриятына барып карасагыз, анда китап киштәләрендә бик матур җыентыклар бар. Мин сөенеп балаларыма хәзер шул татар мультфильмнарын алып күрсәтә алам. Шул матур шундый тартмаларга салынган китапчыкларны күрсәтә алам, укыта алам. Алар бик теләп укыйлар. Безнең киләчәк фақат үзебездән генә тора. Шуңа күрә безнең идарәдә хәзерге вакытта ниндидер үзгәрешләр булырга тиеш. Төбәкләр турында әйтеп китсәгез, үзегезнең төшергән продукт белән, үзегезнең фильм белән чит төбәкләргә чыкканыгыз булдымы? Анда яшәүче татарлар сезнең кинога киләләрме, йөриләрме? Гомумән татар киносы. Безнең менә хәзерге вакытта игътибар итсәгез, эстрадабыз зур үзгәрешләр кичерә. Безнең барлыкка килде Радик Юл Яхшин, талантлы егет төбез. Игътибар иткәнсездер. Стадионнар җыя. Бу бит күрелмәгән вакыйга. Әлбәттә, кайсы бер метрлар белән аның инде ниндер үзенә күрә конфликт. Бәлки бу ясалма конфликттер, дип уйлыйм мин. Шәхсән мин, мәсәлән, шулай дип уйлыйм. Булар дөресен әйткәндә сөйләшкәннәрдер.
Чөнки бит инде пиар ак булса да, кара булса да, аның барыбер нәтиҗәсе, файдасы бар аның. Игътибар иткәнсездер. Радик Юлъякшин мәсәлән, ул бит Татарстан төбәгендә үскән бала түгел. Артист. Ул шул безнең күрше Башкортстаннан башта Мәскәүгә киткән, анда тәҗрибә туплаган, аннары монда килгән. Шулай бит? Менә ни гаҗәеп, безнең менә Татарстанда яшәүче татарларыбыз өчен милли кино кызык түгел. Ә инде менә төбәкләргә килгәндә, алар безне зарыгып көтә. Алар безне җылы-җылы каршы алалар. Алар менә шул Жаза кинофильмын караганнан соң дагы анда апалар килделәр минем яныма. Алар рәхмәтләрне җиткерделәр. Мин ди менә безнең ди гаиләдә менә нәкъ шундый ук ситуация булган иде. Менә шуңа охшаш ди. Мин аны ди үземнең гаиләмдә булган вакыйганы кебек карап утырдым ди. Рәхмәт сезгә ди. Мин ди беренче тапкыр ди татар киносын карагач ди җыладым ди. Чын күңелдән җыладым ди. Төбәктә бу инде аңлашыла, алар инде сагыналар. Алар анда башка мөхиттә яшиләр. Ләкин иң беренче чиратта нәрсәсе үпкәләтә безнең Татарстанда булган татарларыбызның битарафлыгы. Бу нәрсә белән аңлатыла? Минемчә, телевидениедә җүнле тапшырулар булмау белән, интернетта тапшырулар булмау белән. Гомумән без бу өлкәдә бик шикле шундый ниндер теге кысаларда утырабыз, кертелгән. Монда өмет бары тик шәхси киностудияларга хәзерге вакытта. Дәүләткә өметләнәсе юк. Өметләнергә мөмкин фәкать президент кына. Безнең татарыбызның үз президенты бар. Без аны нык хөрмәт итәбез. Без аны белән горурланабыз. Андый президент беркемдә дә юк. Сез уйлап кына карагыз. Авыл егете. Ул район башлыгы да булган. Фәлән җирдә дә экономист булып эшләгән. Автоузышларда да катнаша. Ә сез әгәр дә бер атна эчендә карасагыз, президентыбыз бөтен дөнья буенча сәяхәт итә, эшли. Шулай бит инде. Шуңа күрә без ышанабыз. Әгәр дә без аңа менә шушы ике тизерне төшергә телибез, Рөстәм Нургалиевич, безгә зинахар өчен ярдәм итегез дигән соравыбызга ярдәм итмичә калмас дип өметләнәбез без. Барыбер да инде. Яхшыга өметләнергә кирәк. Фәнис, сезнең ислам дине турында төшергән мультфильмнар барлыгында беләбез. Менә бу идея ничек башыгызга килде, нәрсәдән башланды бу эш? Шул турында сөйләп китегез. Бу идея иң беренче чиратта нәрсәдән гыйбарәт иде. Мин бик теге күзәтүчән, бик кызыксынучан, бик теге яратам карарга безнең социумда булган үзгәрешләрне. Минем итендә хәзер ике кызым үсеп килә. Мин уйлана башладым. Аларның киләчәге турында. Ничек алар менә шушы татар кешеләре буларак, татар мөхитендә яшәрләр, шушы ислам тарафдарлары буларак ничек үзләрен тотырлар. Һәм шундый сорау туды. Кара, минем балаларым Пәйгамбәрнең туган елын беләләр микән дигән сорау белән мин аларга мөрәҗәгать иттем дигән, алар юк дип әйттеләр. Һәм минем бик яхшы дустым бар, Мәхмүд исемле. Ул үзе Каһирәдән. Без аны сөйләштек тәген. Монда нәрсә ачыкланды? Бу шунда үзенең туган илендә Мөхәммәд пәйгамбәрбез һәм башка пәйгамбәрләргә кагылышлы мультфильмнар төшергәннәр, ясаганнар. Мәсәлән, Ибраһим пәйгамбәрбез турында, Мөхәммәд пәйгамбәрбез турында 30 сериядан торган мультсериаллар. Һәр бер сериясе 15 минут. Анда шушы менә бит инде Кәгъбә дибез без, ташы. Менә чынында нәрсә ул? Кайдан килеп чыккан ул? Анда бит инде аңа кадәр аның белән янәшә бит инде мәҗүсиләрнең дәгән сыннары торган анда. Алар табынганнар аларга, шулай бит. Ничек барлыкка килгән аннары, кайдан килеп чыккан пәйгамбәрләр? Ул пәйгамбәрләр шушы ислам динен торгызыр өчен нинди каршылыклар аша узган? Менә шул турыда сөйләүче мультфильмнарны без хәзерге вакытта ATA Company студиясе белән
Мисырның ортақ проектін бұлдырдық. Біз оны дубляжыны жасап қалмайбыз. Біз онда саунд мастеринг жасайбыз, музыкалар үстейбіз керекті орындарда. Чүнки мәселен битінде олар исламға яқынырақ, һәм музыкаға қорашлары аларының нешіктір башқа түрлі. Біздің енді халық, біздің яшьләр алар күніккен қылышлы соғыш бар екен. Бум тауыш оларға тиіш, музыка яңғырарға тиіш, эффекттар яңғырарға тиіш. Біз аны шул мультфильмлары нақ шундай эффекттар белән байытабыз. Хәзерге заман баласына ул мультфильмны карарга кызык булсын өчен тырышабыз. Аны хәзерге вакытта промо ролиги ясалды. Киләчәген без инде күрәбез ничегрәк. Безнең Аллаһка шөкер, мәчетләребез төзелеп килә. Халкыбыз безнең дингә кайта башлады. Ләкин менә игътибар иткәнсездер, татар телендә, рус телендә ислам тематикасына кагылышлы мультфильмнар алар юк дәрәҗәсендә. Алар күбесенчә я инглиз, француз һәм шул гарәп телләрендә бар. Без инде мөрәҗәгать итмәкче булабыз безнең мөфтиебезгә. Чөнки бу чыннан да киләчәктә безнең булачак буыннарыбызны бик күп проблемалардан коткарачак. Чөнки үсеп килүче балалар, алар инде ислам динен ниндидер теге менә үз диннәре буларак кына түгел, аның тарихын тирәннән үк белеп, аңлап яшәячәкләр. Һәм менә чын мөселман, үзен мөселман дип танаган кеше, ул бер кашын да кешегә зыянлык китермәй. Менә безнең максат шушы мультфильмнар аша киләчәк буынны тәрбияләү. Һәм без ышанабыз, әлеге мультфильмнар алар зур кызыксыну уятыр дип. Чөнки алар чыннан да бик сыйфатлы ясалган, андагы вакыйгалар алар мен инде 35 яшьмдә булсам, ул мультфильмны авызымны ачып карадым. Хәтта кайбер урыннарда күз яшьләре дә түгелеп китә, чөнки син аңлыйсың, чынында нинди ул дин һәм ничек аны безгә күрсәтергә телиләр. Менә шул. Ниндидер бу талчыклар булмасын өчен, бу инде киләчәк буыннар өчен эшләнә. Без моны шулай дип аңлаштык. Ул шулай дисклардан ашыгачак, әллә телевизияларда сөйләшүләр алып бармадыгызмы турында? Телевидение мәсьәләсенә килгәндә бу бик кызыклы сорау. Без әлбәттә иң беренче чиратта телевидение белән сөйләшкән идек. Ләкин сез хәзер сез утырып торасыз, егылып китмәссез. Телевидение 15 минутлык мультфильм өчен, ул мультфильм 30 сериядән гыйбарәт. Шул мәсәлән Мөхәммәд пәйгамбәребез турында. 15 минутлык бер сериясе өчен 800 тәңкә акча түли. Бит аның бер генә сериясендә дубляж ясар өчен кимендә бер 40 мең акча кирәк. Сез күз алдына китерәсезме? Тавыш ясаучысына акча түләргә кирәк, актерларга акча түләргә кирәк, промо акциялар үткәрергә кирәк. Телевидение, татар телевидениесе 800 тәңкә. Битем җимәгать. Булай булмый бит инде. Булай барса бит инде, без бетәбез бит инде. Әлегә баягы шул системаның булмавыннан килә. Системаның булмавыннан гына түгел, система бар, ләкин система кысаларында эшләргә теләүчеләр юк. Күбрәк хәзер үз кешеләрен калын айтырга телиләр. Менә шунда бөтен проблема. Син аларга әйтәсең, җәмәгать, ни өчен сез менә анда килделәр бит сезгә сценарий. Ул хәтта Мәскәү тарафыннан да аны хупладылар, аны мощный әсәр булачак дип әйттеләр. Кино әсәр мәсәлән. Алар юк, игътибар итмиләр генә. Күрмәмешкә салышалар. Булай барса, әлбәттә без бетәбез. Сез менә игътибар итегез. Безнең күбрәк телевизорларда, телевизор экраннарыннан нәрсә яңгырый? Җырлар. Кошын кабызма. Һәр вакытта җыр. Профессиональ артист булсын ул, авылдан индер теге уста башкаручы булсын ул, без шуларны гына күрәбез. Әле индер махсус тапшырулар, кешенең баш шәрифләрен эшләтеп җибәрә торган. Шулай бит инде? Юк. Менә булай дәвам итсә, безнең Роальд Сәгъдиев кебек мощный, яхшы галимнәребез булмый. Аңлыйсызмы? Без менә шулай мискинләнеп, менә шулай гел юк, безгә бирмиләр, безнең килеп чыкмый,
мында сөйләшкән идек, мында алдадылар дип кенә сөйләшү мөмкин түгел. Без алай бетәчәкбез генә. Шуңа күрә без инде үз көчебезгә генә таянабыз. Киләчәктә киләчәккә өметләр бар. Киләчәк өметләр. Бер соравым бар. Siz milli tərbiyə biri, millət turunda bir күп сөйләдегез. Sizin үзегезнең гаиләдән milli традициялар сакланамы? Балалар белән туган телдә сөйләшү дигән нәрсә бармы? Ничегрәк сездә? Менә күрәсезме, тагын бер проблема килеп чыкты. Мин менә әле яңа гына балаларыма ниһаять аңлата алдым, ни өчен туган телне белергә кирәклеген. Чөнки татар балалар бакчасына йөрүләренә карамастан, без аларны апарып куябыз дагын, безнең белән исәнмесез дип исәнәшәләр дәген, без чыгып китүгә шул тәрбиячеләр урысча сиптерә башлыйлар. Өйгә кайталар да минем белән урысча сөйләшә башлыйлар. Менә мен әйтәм, тагын шундый хәл кабатланса. Хәзер Аллага шөкер, мәктәпләрендә укытучылары татар телле укытучылар. Мин канәгать үз балаларым белән туган телендә аралашуыма. Әлбәттә, иң беренче чиратта телне саклап калырга мөмкин фақат гаиләдә генә. Әгәр дә гаиләдә ул мәсьәлә күтәрелми икән, дәүләт тарафыннан нинди генә әйбер эшләнсә дә, моның нәтиҗәсе булмаячак. Иң беренче чиратта мин рәхмәтле минем атама, әтиемә. Ул минем өчен, ул минем Аллам. Ул мине шушы дөньяга барлыкка китергән. Әниемә рәхмәтлемен. Әтием минем язучы буларак, шундай итеп, милли җанлы кеше. Ул миңа кичкенәдән әйтә: "Улым, син татар язучысының баласы. Әгәр дә син үз туган телеңдә аралаша алмасаң, яшәүнең мәгънәсе югала" дип әйтте. Һәм менә мин шушы әтием әйткән сүзләрне һәр вакыт истә тотып, үземнең гаиләдә дәген шу практиканы кулланам. Һәм бик уңышлы. Баланы орышасы юк аны. Ни өчен син туган телеңдә аралашмыйсың дип. Аңа киресенчә аңлатырга кирәк. Әгәр дә син чуваш икән, син чуваш телен белергә тиеш. Әгәр дә син урыс икән, син урыс телен белергә тиеш. Инде син татар икән, инде син дустым туган телендә яхшы гына аралаша белергә тиеш инде минемчә. Мин бәхетле, Аллага шөкер, минем хатыным татарча сөйләшәбез, аралашабыз. Без гомумән шундый уникаль гаилә. Минем дәү әтием киномеханик иде. Дәү әнием гомер буе җырлап йөрде. Әти язучы. Әнием генә инде бездән аермалы буларак, аның техник белемле булып. Мин мәсәлән Мәдәният һәм сәнгать академиясын бетердем. Хатыным да шул уку йортын тәмамлады. Һәм киләчәкне, балаларның киләчәген дәген мин шушы иҗат өлкәсендә күрәм инде. Һәм безнең татарыбызның ничектер менә бөтен дөнья күләм танылу алган индер, яисә киномы, индер теге проект булдыруларын телим мин аларның киләчәктә. Аны хәзер дә булдырырга мөмкин. Акча бар бит. Безнең бит республика бит, Аллага шөкер, яши. Шулай бит инде теге банковский системалар теге ишләсә, нитсә дә безнең чөнки халкыбыз тырыш. Менә безгә халкыны шулай тәрбияләргә кирәк. Безнең мәдәният учакларында менә шундый кино түгәрәкләр булдырырга кирәк. Инде менә шул очракта гына без татарның киләчәге өметле дип әйтә алабыз. Иң беренче чиратта безнең 300-дән артык язучыбыз утыра Язучылар союзында. Алар тарафыннан, менә алар нишеләр, минем өчен бик тә кызык. Менә алар елга бер тапкыр очрашалар, 2 елга бер тапкыр очрашалардыр инде бәлки. Менә алар очрашалар, рәисне сайлыйлар да битте китте шуның белән. Кемдер кем белән очраша, фәлән китабын чыгара, фәләннекен чыгармый. Хәтта кемгәдер әйтә, фәләннекен чыгарма, минекен чыгар дип әйтә. Шундый ятсызлар да бар. Ни өчен алар
Менә шушы безнең бит татар мәктәпләренең күбесе бетерелде. Нигә алар татар җанлы кеше буларак шул мәсәлән шәхси татар мәктәпләре булдыру турында сүз кузгатмыйлар? Ни өчен? Чөнки аларга үзләренә дә кызык түгел. Менә шул. Аларның үзләренең балалары алар белән папочка, мамочка дип сөйләшә. Дяденька, тетенька дип сөйләшәләр. Мин аларның исем фамилияләре белән әйтеп тә тормыйм. Алар бик хөрмәтле кешеләр. Ләкин мин аларны кызганам. Үз балам белән урысча гына түгел, башка телдә, үз туган телендә аралаша алмагач, бу инде нәрсә дигәнне аңлата. Син язучы буларак беркем дә түгел дигәнне аңлата. Менә бездә өйрәтергә бик нык өйрәтәләр. Үзләренең гаиләләрендә булган ситуацияны алар контрольдә тотмыйлар. Менә андый клоуннардан безгә инде котылырга кирәк. Безнең бик талантлы яшьләребез бар, яшь язучылар бар. Алар юк түгел. Шул сценаристларыбыз да безнең җитәрлек. Аларга мөмкинлек кенә бирмиләр. Алар күбрәк нәрсә турында сөйлиләр? Һәрберсе милләт турында сөйли. Соңга әгәр дә син шундый милләтеңне яратучы кеше икән инде, давай син милләтең өчен нәрсәдер тырышырга тиеш. Акча дип кенә дөньяны онытып йөрү ул дөрес әйбер түгел. Иң беренче чиратта, менә әйтәм бит, менә яшьләргә юл бирсеннәр. Менә мин үтенәм, абзыйлар сездән, үтенәм, яшьләргә ирек бирегез, эшләргә. Менә шул. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.